Ринат Захитулы Алиев 1955 елның 5 июлендә Буа районы Янтуган авылында туган, Казан авыл хуҗалыгы институтын тәмамлаган. Россия министрлар оборонасының мактау грамотасы Бөек Ватан сугышында җиңүгә 65 ел тулу медале белән бүләкләнгән. 2 тапкыр Советлар Союзы герое булган Покрышкин исемендәге медаль, 2нче дәрәҗә казанышлары өчен ордены, ватанпәрвәрлек өчен билгесе иясе. Казанның 1000 еллыгы медале 27-нче Бөтендөнья җәйге универсиаданы оештыруга күрсәткән ярдәме өчен Россия президенты Владимир Путин грамотасы белән бүләкләнгән. Ринат Алиев Буа районында туса да Оршада төпләнгән. Югары белем алганнан соң эш буенча килә. Районның Үрнәк авылындагы һөнәри техник училищесында укыта башлый. 4 елдан соң Орша районы ДАСАФ рәисе итеп билгеләнә. Әлеге хезмәтне 35 ел дәвамында уңышлы башкара. Көрәшкә килсәк, бу спорт төре белән институтка укырга кергәч шөгыльләнә башлый. Тренерлары дип Әсхәт Шәйхетдинов, Гадел Хәбибуллинны атый. Яхшы остаз, ярты уңыш диләрме әле? Ринат Алиев тренерларының киңәшләрен һәр чак истә тотып эш итә. Милли көрәштәге уңышлары турында үзе сөйләсен әле. Институт беренче елда факультет беренче елда туры килде. Арча сабан туен җиңел веста аттым 70 килограммга кадәр. Казан сабан туен атканым бар 70 килограммга кадәр. Мин үзем Буа районы, безнең күрше Шумышинск район. Шумыш районында гыр буенча да көрәштә үз исемдә да абсолют көрәшне атканым бар. Инде иң күп тәк алганы Яңасал авылыннан Арча районында bir sanab o'tirgayım, gir bilan kurash ikkisini qo'shsang 50 topqir saban to'y batırayım shundan. 50 yaşında Linagorskda sınga tekan aldım kurashib. Башта көрәштән киткәч тә киләмгә чыгасым килеп, узак азапландым. Көрәшчеләрнең бил алышканнарын күрсәм, кулларыма кадәр дирелде иде ди ул. Көрәш кенә түгел, гер күтәрү буенча да аңа тиңнәр булмый. Ринат Алиев әлеге төр буенча спорт мастеры. Тренерлык эшчәнлеге дә игътибарга лаек. Үрнәккә кайткач, училищеда көрәш түгәрәген ача. Юктан башладык, теләк көчле иде. Шуңа уңышларыбыз узак көттермәде ди героебыз. 10 ел дәвамында тренер булып эшли. Тренерның төп вазифасы көрәшергә өйрәтү. Шул ук вакытта укучының тәрбиясен дә унутмаска кирәк ди. Аларны яшьләрне вакытында тәртипкә салып бармасаң, булмайды. Мен 10 елдан артык тренер эшләдем. Без аның аяк тырнакларын, кул тырнакларын, без чисталыкларын беренче ярышка барганда мен уялдым алардан теге чишингә. Шуннан соң инде мин һәр вакытта ярышка барыр алдыннан шуларны тикшереп тырнакларын, аяк тырнакларын иләр, алар үлчәүгә баса плавкадан. Анда бит каян дип аны сырлар. Арча училищеннән дигән шул бит күңелсез. Аннан тәмәке буенча менә бик каты эшлидер, без тәмәке тарттырмыйдыр. Әле бүген дә күрәм. Хайран зур начальство бит тәмәке тартып тора, мине күрүгә сүндермичә кисәсенә тыгалып шунда. Битем янмасын кисә кара дип шулай. Безнең тәрбия эшләре бик көчле алып барыла инде. Алар көрәшчеләр, аннан соң көрәшчеләр, например, күбесе Шәйдуллай Имамовичларга Акбар şirketендә Равил менә ниләр бөтенесе, алар инде ымтыла, көрәшчеләр һаман алга эшләргә. Ринат Алиев үзе дә лаеклы ялда булса да тик торуны белми. Инде 10 елдан артык Арча районы көрәш федерациясын җитәкли. Татар көрәше буенча республика дәрәҗәсендәге хөкемдар. Гомумән, хөкемдар вазифасында ул инде 42 ел. Көрәштән кала шәхси автомәктәбе бар, шунда укыта. Бүген спорт белән шөгыльләнәсезме дигән сорауга да шактый үзенчәлекле җавап ишеттек. Җәй көне минем бакчаларым бик зур, 2 типлисем бар, кыяр үстерәм. Помидор үстерәм шунда. Вот шуннан соң бәрәңге бакчаларым күп. Иң тәмле бәрәңге миндән алалар шуннан. Бәрәңге ашарга киләсе. Кар крем эшлим, ул бит инде обязательно гергенә күтәрә димен. Физик любой нагрузка, любой эш инде физиология. Бер булганнан бар да була.